Чираттагы котлау сәламебез Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылына аша. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле якташыбыз Салимова Нурия Адилша кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рәшит, кызы Гөлназ, кияве Ринат, улы Газинур, килене Адилә, оныклары Самир һәм Вилдан котлыйлар. 1965 елның 15 ноябрендә 7 балалы гаиләдә 6 уллары арасында бердән-бер кызлары безнең газиз кешебез туган. Кичкенәдән үк бик тырыш, акыллы кыз балага әти-әнисе бәхетле киләчәк юрыйлар. Аңа еш кына тырышкан тапкан, ташка кадак та каккан дип кабатлый әти-әнисе. Һәм ул дөрестән дә мәктәпне бары яхшы билгеләргә генә тәмамлап, Ульяновск дәүләт педагогия институтының чит ил телләре факультетына укырга керә. Кулына диплом алган яшь белгеч янәдән үз туган авылына кайта. Үз мәхәббәтен очратып матур гаилә коралар һәм яшь парлар кайнана-кайната белән бергә зур гаилә булып яши башлыйлар. Шул дәвердә мәхәббәттә кызлары Гөлназ, уллары Газинур дөньяга туа. Әниебез бүгенге көнгә кадәр җылы йөрәген, бар назын балаларга биреп, мәктәптә чит ил теле укыта. Аны хезмәттәшләре дә, балалар да, әти-әниләр дә хөрмәт итеп, үз итеп яраталар. Бүгенге көндә ул без балаларына газиз әни, әтиебезгә ышанычлы терәк, оныкларына бик кадерле әбекәй булып яши. Әле Алла бирсә бер айдан 3нче оныгы да туачак. Барыбызның да мәхәббәтенә уралып яшәргә насыплар кылсын сиңа якыныбыз. Төрле булгандыр тормышта, сер түгел. Мине идеальный ир-ат дип санап булмый. Ләкин ниләр генә булса да, мин сине беренче көн сыман һаман шундый ук көчле яратам һәм хөрмәт итәм. Тормышта сиңа борчулар китереп, ялгыш кына үпкәләткән булсам, гафу ит. Яратырга килдек без бу җиргә. Шуңа шашып сине яратам. Бүген күңелемдәге шатлыгымны бар җиһанга җаным таратам. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Яссын алда яратканым минем бергә яшәүләре ул рәхәт. Балалар да инде үсеп җитте. Әби бабай диләр оныклар. Бу дөньяда тагын ни ул кирәк? Бары шул ул олы шатлыклар. Әнкәем, син дөньяда минем иң якты йолдызым, иң кадерле, иң якын кешем. Күпме генә үзеңә рәхмәтләр әйтсәк тә, барысы өчен дә әйтеп бетерәлмибез. Син дөньяда иң йомшак, иң сабыр, иң мәрхәмәтле кешебез. Рәхмәт яусын сиңа барысы өчен дә. Киң күңелең өчен, йомшак кулларың өчен, татлы сүзләрең өчен. Син дөньяда барга минем йөрәгем тыныч. Сиңа кунакка кайтканда да ишек алдыннан ук тәмле аш исләре чыгып тора. Синең дөрес җылы сүзләрең йөрәгебезне тындыра. Озак кына яшәгез тагы әтиебез белән саулыкта, исәнлектә. Синдә яниләр туа 1000-гә. Язсын Ходаем 100-гә җитергә. 100-гә дә җитеп, сөенеп яшәргә. Безгә әниебез дип сөеп дәшәргә. Котлыйбыз сине туган көн белән. Телибез тигез гомер әти белән. Хөрмәтли сине бар күрше күлән. Яшә шатлыкта, гел бәхет белән. Кадерле Нурия Адилшевна, якын кешеләрегезнең җылы теләкләрен матур җыр дәвам итәр. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Ömür birдің әмекәй мең рәхмәт, игелекле бул дип үстердең. Яшәр өчен безгә канат куйган синең изге җанлы күңелең. Әнкәй бәгърем иң якыным, иң газиз кешем дөньяда. Йөзләреңдә нурлар балыкый, авыр чаклар күп булса да. Әнкәй бәгърем иң якыным, иң газиз кешем дөньяда. Йөзләреңдә нурлар балыкый, авыр чаклар күп булса да. Син барында танар якты, кояш белән тиңлим үзеңне. Җылы да назлы да
карашың, бір шуларда сабыр түземлік. Әнкәй бәгірім ең якыным, ең ғазиз кішім дүнияда. Езләріңдә нурлар балыкай, ауыр шаклар күп булса да. Әнкәй бәгірім ең якыным, ең ғазиз кішім дүнияда. Езләріңдә нурлар балыкай, ауыр шаклар күп булса да. Дұғаларын қат-қат ұқып, ұзатасың барыр юлларға. Ясын иде әнекәй яшәргә, синең қайыр фатихаларда. Әнкәй бәгірім ең якыным, ең ғазиз кішім дүнияда. Езләріңдә нурлар балыкай, ауыр шаклар күп булса да. Әнкәй бәгірім ең якыным, ең ғазиз кішім дүнияда. Езләріңдә нурлар балыкай, ауыр шаклар күп булса да. Езләріңдә нурлар балыкай, ауыр шаклар күп булса да. Езләріңдә нурлар балыкай, ауыр шаклар күп булса да.